Распаковка. Аж галактикада ракета. Син ракетаның кім екенін білесің бе? Әлбәтте білем. Супергерой фильмдағы. Қайсы кинодан? Стража галактики. Менің қарағаным жоқ, ләкин бик қызық тыйла. Башлыйбыз. Инструкцияны оқысаң яхшырақ. Біз инде көп тапкыр леголарны төшердек, һәм легоны җыярга бик авыр. Инструкцияның иң беренче битендә безне ракетаны җыярга өйрәтәләр. Солтан ракетаны җый, ә мин бу пакетны ачам. Менә нәрсә килеп чыкты. Ә минем синең ракетага мини бүләк бар. Кечкенә автомат. Хәзер аларны тоташтырырга кирәк. Вау. Безнең кабина килеп чыкты. Соединяем. Тоташтырдык. Менә шундый әйбер килеп чыкты әлеге. Уенда бик мотор. Дальше нам надо помогать. Режим флеш активирован. Если ты очень честно собирать. Давай быстрей. Что давай быстрее? Режим флеш. Это с двух сторон? Прибавить водичку. Я уже со скоростью флеш онлайн возьму. И еще, ага. Я понял. Аяклар әзер. Хәзер аларны берләштерәбез һәм койрыкны. Солтан. Лайк куярга онытмагыз. Хәзер бу кулны тыгырга кирәк. Ничего, самотомны победременные. Хәзер кабинаны ачабыз. Роботыбыз әзер. Безнең әле запас частьларда калды. Алар өчен аеруча лайк һәм аның бер фишкасы бар. Ул бик кызык диеге, чөнки ул бөтен якларга борыла, лайк куяла һәм бармаклары белән уйныяла. Борыла һәм кулларын бик кызык итеп селкетә. Арттан ул чыпчыкка охшаган. Менә ул тагын атала. Солтан, сиңа бу уенчык ошадымы? Әзгенә ашады да, әзгенә юк. Миңа иң ошаганы ул ата. Нигә ошамады? Чөнки җыйгырып тен кызык була. Җыйганда җайсызрак. Мин бу легога уннан куям 8-не. Миңа бу лего бик ошады, чөнки ул бик кызык, аталы.
төрле якларга борыла. Һәм аның белән бик кызык уйнарга. Уннан мин 10 куям. Бүгенге тәмам. Лайк куегыз, комментарий языгыз һәм безнең YouTube каналга язылыгыз. Сау булыгыз. Хуш-хуш.